Крестьян-фермер хуҗалыгы булып, булып эшлибез, теркәлдек. Дәүләттән грант алдык. Менә шул грантка кишер үстерәбез дип, яшелчәчелек белән шөгыльләнәбез дип инде. Яшелчә булачак, чөгендере дә бар, бәрәңге дә булырга мөмкин. Ну, без основном кишер белән шөгыльләнәбез, кишер үстерү белән. Шул грант акчасына склад төзедек, техника алып ремонтладык, башка агрегатлар алдык. Менә быел 6 гектар кишер, 6 гектар чөгендер үстерәбез. Быел инде елына күрә уңыш ярыйсы, ярыйсы, ну, узган ел уңыш бик шәбие, аларга бик комачаулы булды. Ну, моның җирне эшкәртү инде иң яздан җирне ныклап эшкәртергә кирәк. Анда көздән сукаланган, аннан кыпыйланган, аннан яз көне инде фреза белән эшкәртеп, фреза белән эшкәрткәнгә махсус чәчкеч белән чәчәбез. Ул монда кишерне сирәклисе дә юк, берничә тәсе юк, электрон көйләнгән чәчкеч. Аны көйләп була, шул орлыкларны аерым нигә төшереп бара. Сабактан туклану үткәрәбез берме-икеме тапкыр. Көз чәчер алдыннан бераз гына ашлама кертелә. Менә шушылай инде эшләү дәверендә билгеле без планлаштырабыз алга таба тулысынча механикалаштырып алырга. Ләкин быел ел коры булу сәбәпле дүмбәскәлерәк балчык, аны нитеп бетереп булмый. Шуның өчен быел да копалка белән алабыз. Менә уннан артык чүпләүче. Монда инде читтән килүчеләр дә бар, үзебезнең авыллар да бар. Шушылай итеп иртәнге 8-дән 4-кә хәтле эшлибез. Алар белән исәп-хисапны шул моментында ясап барабыз. Складка урнаштырып барабыз кишерне. Ну, алга таба урнаштыру, реализовать итү юлларын эзлибез инде.